Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Бисмилла, әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулилләһ ва аля алихи ва асхабихи ва ман Аллаһ Тәгалә бар, Аллаһ Тәгалә бер, Аллаһ Тәгаләдән башка илаһи зат юк. Һәм аның сөекле Расулы пәйгамбәре Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям. Барча мактауларыбыз, барча хәмд сәнәләребез безне юктан бар кылып ошбу дөньяга күркәм кыяфәтле, матур зат итеп яратып, инде йөрәкләребезгә иман нурын салучы, бердәнбер гыйбадәткә лаек булган зат. Кемнәр, кем үзенең ризалыгы белән җәннәткә кертеп, кем үзенең ачуы белән, кем үзенең азабы белән гөнаһларыбыз аркасында кылган кулларыбыз бу дөньяда эшләгән гамәлләребез аркасында инде ачуы белән җәһәннәмгә салучы бердәнбер гыйбадәткә лаек булган зат бөек Аллаһ субхана ва тәгаләгә ирешсә иде. Сөекле Расулебез, Әкрамабыз, кем безне үзенең күркәм үрнәге белән, бу дөньяда үзенең якты нуры белән бөтен караңгы, ышыклы бул, ышыклы булган җирләргә үзенең якты үрнәге белән кешеләрне матур гамәлгә, матур әхлакка, матур әдәп, матур әдәпкә күрсәтеп, өйрәтеп, инде үзе артыннан иярүче Актыккы әнбия, хатмул әнбия барча пәйгамбәрләрнең ахыргысы, сәйиде, сөекле Расулыбыз пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи вәсәлләмгә салаватларыбыз, сәламнәребез ирешсә иде. Инде әлхәмдулилләһ, шушы олуг бәйрәмнәребезнең берсе, Гаид бәйрәмнәре, шушы Корбан Удхия бәйрәмнәре, ягъни корбан чалу бәйрәмнәренә без җыелдык. Инде безнең мәчетебездә бу ялгышмасам, өченче, өч, өч ел без инде шушы мәчетебездә корбан йолаларын үти алабыз. Инде Аллаһ Тәгалә шушы кылган гыйбадәтләребезне, шушы мәчетләребездә булган гыйбадәтләребезне, шушы мәчетләребезне хәерле кылса иде. Аллаһ Субхана ва Тәгалә безләргә Коръәни Кәримдә әйтә: Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Фасалли ли раббика ванхар. Фасалли намаз укы ли раббика ванхар. Аллаһ ризалыгы өчен намаз укы һәм гыйбадәт кылып корбан чал диде. Ягъни адәм баласына Аллаһ субхана ва тааля олуг эшләрне, вазифаларын бирде. Бу дөньяга яратып, мәхлук кенә итеп Сез ничек яшисез килә, шулай яшәгез дип калдырмады. Ягъни үзеннән булган бу кешене кеше итә торган гамәлләр күрсәтте. Һәм шушыларның берселәре безгә әйтте Аллаһ Тәгалә намаз укыгыз һәм корбан чалыгыз диде. Инде әлхәмдүлилләһ ике гаеттән дә олуг булган бәйрәмдә җомга көннәрендә без һәрвакытта сөйлибез намаз әһәмияте турында, намазның кирәклеге турында һәм намаз ул гомумән бу дөньяның да киләсенең дә бәхетенә ачкыч булуына, җәннәтнең ачкыч булуына без сөйлибез. Бүген инде Аллаһ субхана ва тааля шушы мәҗлесләрдә форсат итеп безгә куя алды, куйды шушы корбан чалу мәсьәләсе турында. Нәрсә соң ул корбан? Ничек без сарык тәкә чалып кан түгеп гыйбадәт кылабыз? Инде әлхәмдүлиллә безнең бабайларыбыз, безнең безгә хәтле булган кардәшләребез һәр вакытта пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән ирештерген хәбәрләрне безгә дә ирештерделәр. Ягъни без кечкенә чактан ук ишеттек Ибраһим алейхиссалам белән Исмаил алейхиссалам булган хәбәрне, эшләгән вакыйганы. Кайчан Ибраһим алейхиссаламга төш күреп, үзенең улын Исмаилне корбан чалу вәзир, ягъни ләзим булды, тиеш булды. Инде кайчан Алла, кайчан Ибраһим алейхиссалам шушы төшнең чынбарлыгын һәм эшләвен Аллаһыдан әмер икәнен аңлагачтан соң үзенең улын Исмаилне кулыннан тотып шушы корбан чалырга, Аллаһ ризалыгы өчен корбан чалырга алып барганда шайтан килеп Исмаилгә әйтте: "Әллә син белмисеңме, син Аллаһка әтиең кая алып бара? Ул сине шалырга алып бара, суерга алып бара", диде. Ул әйтте: "Дөреслектә әтигә кушканы Аллаһыдан һәм аның артында мин буйсынам, диде. Менә шушында ул барганда инде хәтеребездә Ибраһим алейхиссалам инде кайчан үзенең улын шулай яткырып, инде пычакны муенына китергәчтән соң пычак үтми. Соңыннан соң Аллаһ субхана ва тааля дөреслектә син Ибраһим үзеңнең сынавыңны үттең, ягъни дәлилләдең һәм син булдың Халилулла, ягъни Аллаһ Тәгаләнең дусты дигән олуг исемгә. Шушы сынаудан соң Ибраһим алейхиссалам зур олуг исемгә лаек булды. Исмаил алейхиссалам урынына Аллаһ субхана ва тааля инде җәннәттән шушы сарыкны ирештерде, тәкәне ирештерде. Һәм дә Ибраһим алейхиссалам шушы тәкәне корбан чалырга булды. Һәм инде шушы заманнардан бирле шушы Пәйгамбәребез Ибраһим алейхиссалам заманыннан бирле Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи килгәчтән соң аны тасдык итеп, ягъни дәлилләп, аның булган шариатын менә шушы сөннәтне инде ислам динендә ныктырып без бүгенге көндә дә корбан чалабыз. Һәм бу йола инде кыямәт көненә хәтле барачак. Нәрсәсен корбан чалганда Аллаһ субхана ва тааля безгә Коръәни Кәримдә әйтә. Нәрсә ди? Дөреслектә шушы корбанның ите дә, каны да Аллаһ Тәгаләгә ирешми. Ә бәлкем ирешәдер барыбер, бары тик бер сезнең тәкъвалыкларыгыз. Поистине Аллаһ не нуждается, то есть Аллаһ кирәк түгел, не нуждается ни в мясе, ни в крови жертвенного животного. Достигает лишь Аллаха ваша таква, богобоязненности. Инде нәрсә соң ул богобоязненность? Ничек соң безгә аны аңларга? Гомумән, әгәр дә без күңге заманнарга һәм башка пәйгамбәрләргә карасак, инде Адәм алейхиссәламны кайчан Аллаһ субхана ва тааля халик итеп яратты, бу дөньяга китерде һәм Адәм балалары аннан чыкты. Адәм алейхиссәлам инде Ислам дине өчен үзенең җанын, үзенең малын, үзенең вакытын, үзенең бөтен тормышын корбан итте. Нәрсә өчен? Ислам дине, ягъни Аллаһ Тәгаләнең дине ирешсен өчен кешеләргә. Соңыннан соң аның балалары, кем без беләбез бу риваятны. Кабил белән Хабил риваятен. Кайчан Кабил белән Хабил аларга ләзим кылынды өйләнергә. Ә без беләбез Ибраһим э, Адәм алейхиссалам заманында балалар туадыр, Адәм белән Һавадан балалар туадыр, игезәкләп, игезәкләп булыр, игезәкләп. Кыз ике игезәк, ике игезәк малай. Һәм Аллаһ субхана ва тааля ул вакытта шариатны шулай итте. Ул вакытта теге беренче балалар, беренче кешеләр булганга күрә, үзеңнең шушы э, бер игезәк, үзенең икенче игезәк малайны, кызны алырга булган, алырга тиеш була. Ә икенче игезәк, икенче кызның, икенче нинең кызны, игезәкне алырга тиеш була. Һәм Кабил инде менә шушы үзенең игезәк, ягъни үзеңә тиеш булган кызны ошатмады. Һәм Хабилнекенә күз салды. Менә шушында инде ул Ибраһим э, э, Адәм алейхиссәламгә каршы, әтисенә каршы боен чөерде, ягъни каршы чыкты. Ягъни әйтте, миңа үз бу кыз кирәк түгел, ә үземнең кыз, үземнең хатын менә шушы, үземнең игезәгемнән булган кыз кирәк диде. Соңыннан соң бу ике низагны, ягъни бу проблеманы, спорны решать итәр өчен Аллаһ субхана ва тәгалә аларга ләзим итте. Икесе дә нәрсә эшләсен? Корбан кылсын. Һәм шул вакытта Кабил корбан китерде, ул булды Кабил эшли дрие, Аллаһ субхана ва тәгалә шулай итте, һәрбер адәмнең баласы ниндидер бер ремесло белән шөгыльләнә дрие. Һәм Кабил булды иген кыручы. Кабил занимался нәрсә белән? Ни белән? Ягъни поле, сеял. Ә Хабил булды көтүче. Хабил занимался животноводничеством. Һәм кайчан алар корбан кылдылар, Кабил кылды корбан үзеннән калганыннан соң булган шушы пшеницаны, солыны. Ягъни калган солыны ул корбан итте. Ягъни мохтаҗларга таратты, корбан итте, чыгарды. Ә Хабил үзенең иң яхшы булган хайванын корбан чылды. Соңыннан соң Адәм алейхиссәламгә хәбәр килде, Хабилнең корбаны кабул булды. Һәм Аллаһ субхана ва тааля Коръәни Кәримдә дә әйтте, нәрсә диде? Аллаһ Тәгаләгә тәкъва булган ирләрнең генә корбаннары кабул булыр диде. Ягъни мужественные һәм нинди тәкъва, богобоязненных мужчин только принимается курбан диде. Ягъни Кабил, э, Хабил ул Аллаһ ризалыгы өчен, хатын өчен түгел, Аллаһ ризалыгы өчен шушы корбанын итте һәм иң-иң яхшы корбанын чалды. Ә Хабил Ә Кабил киресенчә, ул калганын, ягъни иң начарын жәлләп, үзенең ниеннән чыгарып, ягъни как будто үзе өчен чыгарып, шушы корбан кылды. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтте, дөреслектә тәкъва булган ирләрнең генә, богобоязненный ирләрнең генә корбаны кабул була, диде. Ягъни Кабил дә Хабил, Хабил дә шушы вакытта Аллаһ ризалыгы өчен нәрсә корбан кылды. Соңыннан соң башка пәйгамбәрләр дә Юсуф алейхиссәлам кайчан аны коега ыргыттылар, кайчан аны алып киттеләр Мисырга, Египетка, кайчан аны кол иттеләр. Аның мөмкинчелеге бар ие. Хәтта ул кайчан визир булды, шушы патшалыкның патшасы, султаны, кайчан олуг визире булды. Ул мөмкин иде кайтырга үзенең атасына. Әмма дә ләкин Аллаһ субхана ва тааля аның өчен бүтән тәкъдир ясады. Аллаһ Тәгалә выбрал для него другой путь. Юсуф алейхиссалам мог бы вернуться, но он пожертвовал. Пожертвовал үзенең тормышы белән. Ул корбан кылды. Корбан кылды нәрсә белән? Үзенең ата-аналары белән, үзенең гаиләсе белән, үзенең теләкләре белән корбан итте. Кайчан Муса алейхиссалам шушы халыктан булды һәм ул мөмкин иде халык арасында калырга, яшәргә. Әмма дә ләкин Аллаһ субхана ва тааля аның өчен бүтән юл сайлады. Һәм ул шушы Фиргаун колын, Фиргаунлыктан, коллыктан чыгарга тиеш. Ә хәтта ул Фиргаунның баласы булып зур сарайларда яши ала иде. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең теләге аныкы өстеннән сайлады. Үзенең теләгеннән өстен сайлады һәм ул корбан кылды үзенең теләкләре белән. Соңыннан соң башка пәйгамбәрләр дә Иса алейхиссалам да үзенең халкы белән яшәп, үзенең юлыннан ваз кичеп, шулай ук олуг дәрәҗәгә ирешә аладыр. Аны хөрмәтлиләр иде. Ләкин ул Аллаһ Тәгаләнең теләген, Аллаһ Тәгаләнең юлын өстен куйды һәм үзенең теләге белән нишләде? Корбан итте. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям кайчан әйттеләр анарга, "Эй Мухаммад, әгәр син теләсәң, без сиңа иң яхшы хатыннарны бирәбез. Байлыкны җыеп бөтенебездән булган бөтен байлыкларны сиңа бирәбез, син иң бае булачаксың. Все племена сиңа будут подчиняться. Ләкин нәрсә? Оставь диде. Оставь үзең призывыңны, динне оставь диде, диделәр. Ләкин Мухаммад саллаллаху алейһи вәсәлләм әйтте, әгәр дә сез мине уң кулыма кояшны, сул кулыма айны тоттырсагыз да, һичшиксез бармыйм диде. Ягъни пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейһи вәсәлләм дә Аллаһ Тәгаләнең теләгәнен өстен куйды, үзенең теләгәнен корбан итте. Һәр пәйгамбәр менә шушы эшкә, ислам эшенә үзенең көчен кертте. Каждый пророк, каждый мусульманин, каждый, каждый уверующий в Аллаха, ул нишләде? Пожертвовал. Пожертвовал своими желаниями ради желаний Аллаха. Каждый внес свою лепту, каждый внес в это дело, в дело ислама свое. Каждый пророк свое внес, чтобы сохранить ислам, чтобы довести ислам. Соңыннан соң пәйгамбәрләрдән соң пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи вәсәлләм дә сәхабәләр кайчан аларны угнетали, кайчан аларны унижали, кайчан аларны выгоняли, кайчан аларга заставляли и предлагали огромные богатства, огромные власть, ләкин алар сайламадылар, не пошли. Алар нишләделәр? Они полностью отказались үзләренең теләгеннән. Они сделали курбан. Курбан своими желаниями выше поставили желание Аллаха. Шуннан соң сәхабәләрдән соң безнең имамнарыбыз, олуг имамнарыбыз үзләренең бөтен тормышларын корбан иттеләр. Әйтелә ки, имам Нававидан, имам Навави бөек галим, шафиитский, шафи мәзһәбенең имамы. Кайчан анадан сорадылар, я имам Навави, ни өчен син өйләнмәдең? Нигә синең гаиләң юк? Нигә син өйләнмәдең? Ул уже булды почтенный возрастта. Ул шулай башын куйды да, фикерләде дә әйтте. Забыл. Оныттым диде. Ягъни ул тормышын, бөтен теләгәннәрен Аллаһ теләгәненә алыштырды. Все свои желания, все свои старания, все свои страсти он поменял на желание Всевышнего Аллаха. Корбан итте үзенең бөтен тормышы белән. Безнең Болгар заманындагы Болгар дәүләте вакытында сез беләсез, кайчан 922 елда ислам Болгар дәүләте ислам динен официаль уровеньга кабул иткәндә безнең бөтен яклардан, бөтен границалардан чолгап алынган ие мусульман булмаган, ислам диненнән булмаган халык. Һәм безнең бөтен халкыбыз, бөтен болгар бабаларыннан шу 922 елдан бирле безнең болгар бабаларыбыз ислам дине өчен шушы җирдә көрәштеләр. Көрәштеләр. Чөнки Аларның вазифасы, алар миссияне алды Зулкәрнәйнең миссиясе шикелле. Ә Зулкәрнәйнең миссиясе, сез беләсез, ул нишләде? Бөтен дөньяның дәүләтенә ислам динен тарату өчен бөтен дөньяга гаскәре белән барды. Һәм болгарлар да әйттеләр, что безнең миссиябез Зулкәрнәйн миссиясе шикелле. Шушындый аларда теләк булды. Һәм алар шушы теләк белән яшәп, шушы дәүләтләргә ислам динен таратырга тырышты. Монда бикләнеп кенә үзләренең динне генә тоту түгел, ә башка дәүләтләргә дә барып ислам динен тәбрик тәкъдим иттеләр. Бөтен алар үзләренең теләкләрен нишләделәр? Корбан иттеләр. Соңыннан соң Казан ханлыгында да татар кайчан яшәделәр, татарлар яшәделәр Казан ханлыгында. Инде алар шушы ук ислам динен күтәреп, инде шушында ислам динен таратып, шушы тормыш белән яшәделәр. Шушы корбан иттеләр үзләренең теләкләрен. Соңыннан соң кайчан безнең бу җирлектә Иван Грозный гаскәре, кайчан Рус империясе безне монда камап алды. Шулай ук безнең бабаларыбыз восстаниегә чыктылар. Үзебезнең әбиләребез, бабаларыбыз шушы көнгә хәтле корбан иттеләр. Үзләренең теләкләре белән, үзләренең тормышлары белән. Ни өчен? Нәрсә өчен? Нәрсә өчен беренче пәйгамбәрдән алып безнең бабаларыбызга хәтле нәрсә өчен корбан иттеләр, нәрсә теләделәр алар? Һәрберсе алар Адәм алейхиссәламнән алып безнең бабаларыбызга хәтле һәрбер мусульман, һәрбер пәйгамбәр алар үзләреннән нәрсәделәр? Шушы бөек эш өчен, ислам дине өчен үзләренең теләкләрен калдырып, Аллаһ теләкләрен бөек иттеләр. Корбан иттеләр үзләренең теләкләрен. Нәрсә өчен? Киләчәктә ислам дине күтәрелсен өчен. Киләчәктә безнең халык үзенең динендә, үзенең телендә, үзенең гореф-гадәте белән яшәсен өчен. Инде бүгенге көндә без, әлхәмдүлилләһ, менә инде 30 ел безнең мәчетләребез ачылырга мөмкинчелек бар. Инде 30 ел без үзебезнең динебезне тота алабыз, әлхәмдүлилләһ. Ураза тота алабыз, мәчетләргә йөри алабыз, намаз укый алабыз, кычкырып азан әйтә алабыз. Без нәрсә корбан иттек? Без нәрсә бу бөек эшкә, ислам дине эшенә нәрсә без нинди лепта кертә алдык? От Адама, алейхиссалям, до всех пророков, все пророки и сахабы, после имамы, мусульмане, османский халифаттан да соң, соңыннан соң безнең бабаларыбыз, булгар бабаларыбыз, Казан ханлыгы, все они пожертвовали своими желаниями, страстями ради того, чтобы выше ставить желание Аллаха. Все они, нишләделәр, внесли свою лепту, внесли в это дело свое. Каждый старался, чтобы на протяжении последующих поколений ислам был. Последующее поколение ислам распространялся. Последующее поколение, чтобы мы могли разговаривать на своем языке, разговаривать на... могли прийти в мечеть прочитать намаз. Много, сколько лет не было возможности мусульманам приходить в мечеть и намаз читать. Сколько лет закрывались эти мечети, сколько лет не могли азан говорить, сколько лет не могли учиться. Каждый пророк, каждый мусульманин, доживший до нас, внес в это дело в лепту, пожертвовал своей жизнью, своими желаниями, своими страстями, своим имуществом. Что сегодня мы сделали? Что, какую мы сегодня жертву сделали? Что мы можем сегодня жертвовать? И хотим ли мы вообще жертвовать? Бүгенге көндә вот простой сарык чалабыз. Этот барашек, он всего лишь стоит, пусть будет 15, пусть будет 20, 30, 40. Но это всего лишь акча. Это всего лишь деньги. Аллах Субхану ва Тааля не нужно ни мясо, ни кровь, ни деньги, ни имущество. Аллах Тааля нәрсә бездән ожидает? Богобоязненность. Вот богобоязненность, кайчан без считаемся, кайчан без Аллах Тааля юлында булабыз, когда мы жертвуем свои страсти, когда мы жертвуем свои желания и ставим желание выше Аллаха. Вот богобоязненность. Вот что надо сегодня сделать. Не барашка курбан сделать, а желание свои сделать. Просто Аллах Субхану ва Тааля сделал нәрсә некоторые вещи обязанностью. Без обязаны бүгенге көндә, у которых сегодня есть нисаб, корбан чалырга. Ягъни Аллаһ Тааля тәкъва кылу, ул бездән көтми сарык ит. Аллаһ Тааля көтә бездән, чтобы без үзебезнең теләкләребезне аска төшереп, үзебезнең теләкләребезне Аллаһ Тааля теләгенә алыштырырга. Вот кайчан без үзебезнең теләкләребезне Аллаһ Тәгаләнең теләкләренә алыштыра алабыз, киләсе буынга без ислам динен ирештерә алачакбыз. Вот одна условие. Если без телибез, чтобы безнең балаларыбыз диндә булды, если без телибез, чтобы безнең балаларыбыз мәчеткә килә алды, намаз укый алды, гыйбадәт кыла алды, үзләренең исемнәре белән берсен-берсен атады, югалмадылар, дин юкка чыкмады, нәрсә кирәк эшләргә? Үзеңнең теләкләреңне корбан итергә. Ничек син үзеңнең теләкләреңне корбан итергә? Әлбәттә, иң беренчесе, кайчан сиңа Инде безнең безнең арабызда бардыр кемнәр беренче тапкыр Гает бәйрәменә килде, или кемнәр Гает бәйрәменә киләләр, или кемнәр җомгага гына йөри әле. Кайчан кешеләргә әйтәсез, сез дә әйткәнегез бардыр, әйе, ислам диненә килергә кирәк. Любой татардан сора, намаз укырга кирәкме? Әйе, ул кирәк. Бөтенесе дә намаз укыйсы килә, шулай бит? Ләкин нәрсә тотып тора аларны? Корбан итә алмыйлар. Нәрсә корбан итә алмыйлар? Үзләренең теләкләрен корбан итә алмыйлар. Намаз укысаң бит, моны эшләп булмый, тегендә барып булмый. Эшне алыштырырга кирәк, тегесен итәргә кирәк. Ә бит вакыт булмый, кызлар белән йөреп булмый. Ягъни корбан итәсе килми. Ләкин дөреслектә, әгәр дә син корбан итсәң, әгәр дә син шушы теләкләреңне калдырып, Аллаһ Тәгалә теләкләрен өстен куйсаң, сиңа бәрәкәт арттырып килә. Үзеңнең теләкләреңне Аллаһ Тәгалә алыштыра хәләл белән. Тагын да яхшыракны бирә. Шуңа күрә инде безгә беренчесе шушы сарыкны чалганда менә шушы теләкләребезне корбан итәргә өйрәнергә кирәк. Кайчан без теләкләребезне өйрәнәчәкбез, шул вакытта без үзебезнең балаларыбызга да, үзебезнең киләчәк буыннарга да ислам динен, шушы матур гүзәллек йолаларны калдыра алабыз. Ләкин әгәр дә без корбан итмәсәк, ләкин әгәр дә без шушы теләкләребезне корбан итмәсәк, если не мы будем жертвовать свои желания, свои страсти, то без пропадем. Как кеше кебек тә мы потеряемся как человечность, потеряем как народность, как исламская умма. Югалачакбыз, бетәчәкбез, растворимся. Инде шуңа күрә без мусульманнар яшәргә тиешбез бер кем белән түгел. Бездә һәрбер кешедә булырга тиеш максат, цель. Инде мин балаларга күп вакытта әйткәндә әйтәмен, әгәр дә сез яшисез икән бүгенге көн белән яки 50 ел белән алга, ягъни синең тормышың 60-50 ел. Ләкин әгәр дә син яшисең икән 50 елга өчен, 50 ел алга гына, димәк син яшисең үзең өчен генә. Только для себя. Мусульман кешесе уйларга тиеш на 200, на 250 лет вперед. Он должен задуматься нәрсә турында? Минем балам кем булыр? Минем баламның баласы кем булыр? Минем баламның баласы баласы кем булыр? 250, 300, 3 поколение, 4 поколение син уйларга тиешсең. Нәрсә өчен син яшисең? Нинди максат син калдырасың балаңа? Если син үзеңнең балаңа максат дөрес калдырмасаң, ул үзенең баласына дөрес максат калдырмый. Шуңа күрә без менә шушы бәйрәмнәрне дөрес иттереп бәйрәм итәргә тиешбез. Әгәр дә без балаларыбызга телибез икән хәерле тәрбия, хәерле өммәт, киләсе поколениеләргә хәтле җиткерә телибез, без үзебезнең бәйрәмнәребезне дөрес бәйрәм итәргә тиешбез. Әгәр дә сез хәзерге вакытта хәзер хөтбә кылабыз, намаз укыйбыз да һәм кайтып китәбез дә, кайткачтан соң безнең хатыннарыбыз, әлхәмдүлилләһ, шушы кыймаклар белән, ниләр белән көтә, кыймак ашадың да, әле сәгать ничә? 5, ага, 4, әле йоклап була дип йоклыйсың да, сәгать 1-гә, 2-гә хәтле. Соңыннан соң торып, бәлкем барасың, бәлкем юк. Сообщениелар килгән, шул сообщениеларга җавап бирәсең дә, и шут бетте бәйрәм. Если без шулай бәйрәм итәбез, то ул бәйрәм түгел. И балалар безнең бәйрәмне бәйрәм тоймый. Соңыннан соң, аннан соң яңа ел килгәннән соң 8 мартларда, ниләрдә безнең балалар бәйрәм көтә. Син әйтәсең инде, ну безнең үзебез бәйрәмнәр бар, ник без кеше бәйрәм бәйрәм итек, безнең үзебезнең халык. Юк, син балаңа үзеңнең бәйрәмеңне күрсәтмәдең. Шуңа күрә ул башкаларның бәйрәмен бүләк итә. Шуңа күрә бүгенге көндә инде шушы бәйрәмнәрне дөрес бәйрәм итәргә кирәк. Шушы корбан чалып, корбанга алып килергә кирәк, куркырга кирәк түгел. Балалар инде кечкенәдән үк характер ныгый малайларда. Алар карый, күрә ала. Если син кечкенә чактан балаңа күрсәтмәсәң, что ничек син каян ит килә, каян ул сарык ите килә, каян ул ашка ризык килә, то үскәчтән соң ул тавык та суя алмый. Валлаһи әйтәм, бүгенге көндә бар шундый ирләр, зур-зур начальниклар, аларның Алар эшлиләр зур фабрикаларда. Начальниклар булып, ниләр, алар астында 100 кеше, 100 егет. Алар управлять итә алар белән бармак селкеп. Әмма дә ләкин тавык суя алмый ул. Курка. Ягъни алай булырга тиеш түгел. Егетлелек, егетлелек, мужество булырга тиеш инде. Шуңа күрә балаларга дөрес бәйрәм бирү, монда шушында алып килеп, менә улым корбан чалабыз, менә шушында йола дип күрсәтеп, матур итеп, инде соңыннан соң шушы итне алып кайтып, хатынына биреп, шушы хатынның шушы бер корбан ите белән ризык пешереп, аның белән бергә бәйрәм итеп, күршеләрне чакырып, туганнарны чакырып, аш үткәреп, соңыннан соң итне шушы калган өчтән бер, ягъни корбанны чалуының йоласы өчтән бер чалсаң, бүлсәң иң яхшысы. Бер өлеше үзеңә калдырасың киләсе көннәрдә корбан ите ашарга. Бер өлешен инде аш иткереп үткәрә аласың. Матур итеп, гүзәл итеп. Өченче өлешен инде мохтаҗларга тарата аласың. Менә бал мохтаҗларга барасың икән, таратасың икән күршеңә, туганнарыңа. Кирәк түгел кеше аша җибәргә, биресең әле ниясеңә. Балаңны тотып кулың белән бар шушы кешегә. Балаң да күрсен синең арттан, ничек ул бәйрәм үткәрү, ничек ул ярдәм кылу, ничек ул сәлам бирү, ничек ул кешегә керү, ничек аны хөрмәтләү, ничек шушы бәйрәмне үткәрү. Менә шул вакытта без инде үзебезнең киләчәк буыныбызга шушы йолаларны, шушы бәйрәмне тапшыра алырбыз. Менә шушы вакытта без инде үзебезнең теләкләребезне нишләрбез? Калдырырбыз. Хәтта ки менә шушы корбан ки җокы килә. Шулай бит? Җокы килә. Иртәнге 2-дә килергә авыр. Шулай бит? Яки 2-дә булмасын, менә шушы 3-тә булсын, менә шушында килеп. Авыр. Рәхәт мендәрдә, җылы мендәрдә, җылы өйдә җоклап ятырга бик рәхәт. Ләкин без корбан итеп шушы үзебезнең теләгебезне, уже шушы ләззәтне, шушы рәхәтлекне калдырып, без кая киләбез? Мәчеткә киләбез. Бу да корбан. Менә шулай мусульман кеше яшәргә тиеш. Намаз вакыты җиткәчтән соң корбан итә. Вакыты белән, теләкләре белән, эше белән. Һәм дөреслектә үзен теләгәнен дә Аллаһ Тәгалә бирә, һәм өстен дә бирә. Инде урыннар бар. Мондарак килегез, җыелыгыз әзрәк егетләр. Анда абыйлар бастырмасын, итмәсеннәр өчен. Инде корбан чалуның шундый йолалары турында әйтәбез. Корбан чалганда нәрсәне карарга кирәк һәм нәрсәне итәргә? Бер сарык, бер кеше. Иң зур, мин аны һәр елны әйтеп киләмен, бездә шулда һәрвакытта ялгышалар, бездә киләләр сарыкны гаилә өчен чалмакчы булалар. Шар, бер сарык бер кеше өчен. Гаилә өчен чаласың килсә, сыер чалырга кирәк. Бер сыер җиде кешегә. Ләкин тиешлесе ләзем, ягъни ты должен, ваҗиб сиңа, кайчан әгәр дә синең бүгенге көндә 36 мең кесәңдә бар һәм ул бер нәрсәгә дә кирәк түгел. Машинаң да ватык түгел синең, ниең дә ватык түгел, ремонт ясарга кирәк түгел, жк коммунальный услугың да түләгән синең. Ягъни 36 меңнең бернинди хаҗәте юк. Ботинка юк алашты. Инде бернинди хаҗәте юк, шушы 36 меңне син бүгенге көндә бар икән, менә шушыннан соң син инде тиешлесең бер корбан чалырга. Корбан чалырга тиешлесең син үзең. Если синдә 36 мең, син. Если хатыныңда 36 мең, если син акча тота алмыйсың, хатыныңны бөтен бюджетны хатыныңа бирәсең, то ул. Если нисап кемдә бар, менә шушы тиеш. Если хатының да эшли, син дә эшлисең, синдә дә бар, анарда да бар, димәк ул тиеш, и син тиеш. Икегез дә тиеш. Если балада бар, значит бала тиеш. Аңлыйсыз? Инде балик булган, шушы мусульман булган бала да шушы корбан чалырга тиеш. Әгәр дә инде юк икән синдә, әгәр дә синең лә барыбер чаласың килә икән, бу вакытта сиңа сөннәт буларак. Ләкин әгәр дә син киләсең акча тотып, һәм киләсең дә сарык сатып аласың, һәм әйтәсең, бу минем баладан. Уже алай булмый. Потому что син сарык алтын сатып алдың үзеңә. Син обладатель шушы сарыкның. Поэтому кем сарыкны сатып ала, шушы чалырга тиеш. Кем бүгенге көндә менә шушы сөннәт гамәлне кылам дип корбан чалып сарык сатып алырга килә, менә шушы кеше сарык сатып алырга тиеш була, ваҗиб була, если синдә сарык. Если син телисең, чтобы синең балаң өчен телә, то сиңа получается башта балаң балик булса, әйме, то син анарга бүләк итәсең шушы акчаны. Бүләк итәргә кирәк шулай иттереп, чтобы аннан соң сарык алды, iPhone түгел. Да. Бүләк итәсең, и ул аннан соң шул сарыкны сатып алып, инде шала ала. Мөмкин. Менә шулай. Акыйкалар белән буталу бар. Ягъни бала менә бала тугачтан соң без беләбез, ир егет өчен ике сарык, Кыз өчен бер сарык. Шулай бит? Менә бүгенге көндә киләләр дә, хәзрәт, минем акыйка чаласым килә. Мин әйтәм, булды, булмый бүген. Если сез хәзер сарык сатып аласыз, то сез чалырга тиешсез корбан акыйка түгел. Ничек инде алай, ничек инде болай? Менә динебездә шулай шариат. Чөнки син синдә бүген син гаилә башлыгымы анда или син шушы нисабка булган кешеме, син димәк сатып алырлык булдың сарык, Инде хәзер сарык син корбан чала аласың. Һәм корбан бүгенге көндә өстенрәк тора. Акыйка караганда бүген корбан чалу күпкә өстенрәк. Акыйка безнең мәзхәбебездә мубах гамәл. Ягъни даже ничек дип әйтим инде, сөннәт дип әйтеп булмый торган гамәл. Ягъни әгәр дә синең балаң туды икән, ике сарык чулу, чалу безнең Әбу Ханифа мәзхәбендә ул мубах гамәлендә. Шуңа күрә корбан чалу өстенрәк. Инде Безнең шулай итеп әкрен генә э, хөтбәбез, вәгазебез тәмамлана. Инде Алла субхана ва тааля шушы көннәребезне безне мөбарәк кылса иде, бәйрәмнәребезне хәерле кылса иде, дөрес иттереп, үзебез белеп, инде шушы дөрес вакыт, дөрес иттереп, ягъни корбан чала белсәк идек. Ягъни корбан чалабыз бүген сарык түгел. Корбан чалабыз без үзебезнең теләкләребезне, страстьларыбызны. Жертвуем мы сегодня свои страсти, свои желания ради, меняем, заменяем на желание Аллаха. Выбор Аллаха для нас всегда лучше. Аллаһ субхану ва тааля безне сайлаган өчен һәр вакытта яхшырак. Һәм һәр вакытта ул безне бу дөньяның да бәрәкәтенә ирештерә, киләсе дөньяның да бәрәкәтенә ирештерә. Если хочешь счастья этого мира и следующего мира, значит, надо жертвовать своими страстями. Инде Хәзер без инша Аллаһу Тәгалә Гает намазына керешәбез. Гает намазы безнең гелдәгечә, һәр елдагыча укыла. Инде бөтен кеше аны беләдер, әлхәмдүлилләһ. Без башта әйтәбез тәкбир, намаз тәкбире ниятлибез, ниятлибез э, шушы гает бәйрәменә. Ниятләгәннән соң тәкбир әйтәбез, тәкбир әйткәннән соң сәнә догасы укыйбыз. Сәнә догасын укыганнан соң өч тапкыр тәкбир әйтеп кулларны менә шушы э, колак очыннан алып җилкә арасына кертеп, шулай иттереп кыйблага тарап, кыйблага ягына карап, менә шушы куллар ачык булырга тиеш. Кыйблага карап өч тапкыр Аллаһу акбар тәкбир әйтеп, кулларны богауламыйча төшереп өч тапкыр тәкбир әйтәбез. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар дип. Соңыннан соң Өченче тәкбирдән соң без кулларны богаулыйбыз да, инде имам кеше укый Фатиха һәм бер сүрә. Соңыннан соң рукук, ягъни поясной поклон һәм соңыннан соң земной поклон два. Соңыннан соң икенче басабыз икенче рәкәгатьтә, икенче рәкәгатьтә инде укыйбыз Фатиха һәм сүрә. Һәм соңыннан соң гына после чтения на втором ракагате дополнительной суры поднимаем три раза руки. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. И на четвертом без китәбез рукук. Соңыннан соң сәҗдә. Инде шушы намазны укыганнан соң тәкбирләр әйтәбез. Тәкбир әйткәчтән соң инде хөтбә укыйбыз. Хөтбә укып, иншаллаһ тәгалә дога кылып, шуның белән тәмамлыйбыз. Сез әзерме? Әйдәгез, басабыз, сафларны тигезлибез, урыннарны калдырмыйбыз, телефоннарны сүндерәбез. Сафларны тигезлибез, менә монда әзрәк. Малайлар, кысылыгыз әзрәк, өшисездер. Сафларны калдырмагыз буш. Ә, уртада да әзрәк урыннар кысылыгыз әзрәк, бер-берегезгә урыннар калдырмагыз, менә анда артта урыннар бар. Уртага таба җыелыгыз наоборот. Илаһи ният кылдык шушы ике рәкәгать гаит намазы укырга, сафларны тигезләп, урыннары калдырмыйча, иншаллаһ, телефоннар сүндереп. Халиса лиллахи тааля. Аллаһу акбар. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин. Ар-Рахманир Рахим. Малики яумиддин. Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн. Иһдинас сиратал мустакыйм. Сиратал лазина ан'амта алейһим. Гайрил мәгъдуби алейһим валад-даллин. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر ومن يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. الله أكبر. Ла илаһа иллаллаху Аллаху акбар. Аллаху акбар валиллахил хамд. Субхана ман тaqaddasu ذاته عن الشرك والزوال ونطاقت الأدلة بالألف الجلال والجمال. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا ذو الجلال والإكرام يا غفور رحيم يا رب العالمين. Барша мактауларыбыз, барша рәхмәтләребез, барша шөкерләребез, я Раббым, инде сиңа гына буйсынабыз, сиңа гына гыйбадәт кылабыз, синнән генә сорыйбыз, я Раббым, синең ризалыгың өчен генә, я Раббым, корбан кылабыз. Я Раббым, инде шушы көннәреңне, шушы, я Раббым, бәйрәм көннәреңне, шушы, я Раббым, үтеп киткән Зулхиҗҗә көннәреңне, Арафа көннәреңне, инде, я Раббым, Аллам, безне шушы көннәреңне бәрәкәтле кылып, инде гөнаһларыбыздан, я Раббым, Аллам, арынуга сәбәпче булып, инде гөнаһларыбызны кичерүгә сәбәпче булып, инде, я Раббым, Аллам, бүген инде сабый бала шикелле гөнаһсыз калып, киләсе көннәребезне хәерле итсәң, киләсе көннәребезне бәрәкәтле итсәң, киләсе көннәребезне, я Раббым, иманлы булып, я Раббым, Аллам, олуг эшләреңнән, ислам эшләреннән, дәүләт эшләреннән, я Раббым, Аллам, милләт эшләреннән, я Раббым, безгә насыйп итсәң иде. Я Раббым, сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә салаватларыбызны, сәламнәребезне ирештерсәң иде. Я Раббым, пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә салаватларыбызны, сәламнәребезне ирештерсәң иде. Я Раббым, пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм салаватларыбызны, сәламнәребезне ирештерсәң иде. Инде аның артыннан ияреп, аның өммәтеннән булып, аның шәфәгатенә ирешергә насыйп итсәң иде. Аның, я Раббым, Аллам, кылган изгелекләрен безгә кылырга насыйп итсәң иде. Аның калдырган безгә йөкләрен, я Раббым, безгә эшләргә насыйп итсәң иде. Аның, я Раббым, артыннан ияреп, я Раббым, Аллам, үзләребезнең эшләребезне камил рәвештә үтәп, ахырына хәтле җиткереп, я Раббым, Аллам, ирешергә насыйп итсәң иде. Я Раббым, инде хаҗиларыбызның, я Раббым, хаҗларын, я Раббым, кабуллардан кылсаң иде. Инде, я Раббым, Аллам, дога кылучыларның догаларын кабул кылсаң иде. Инде, я Раббым, Аллам, мәгъфирәт кичерүчеләрнең, сораучыларга, я Раббым, сорауларын кабул кылсаң иде. Я Раббым, үкенүчеләрнең, ялваручыларның, я Раббым, Аллам, синең каршыңа басып, я Раббым, Аллам, кичерү сораучыларның, я Раббым, кичерүен кичерсәң иде. Мәрхәмәтлек сораучыларга мәрхәмәтлек ирештерсәң иде. Һәммәбезгә, я Раббым, Аллам, тәүфик, һидаят, иман, истиқамат белән яшәргә насыйп итсәң иде. Я Раббым, инде изге кылыкларга гамәлләребезне, я Раббым, Аллам, арттырып, кылган гөнаһларыбызны, я Раббым, бетерергә насыйп итсәң иде. Намаз әһелләреннән, ураза әһелләреннән безгә булырга насыйп итсәң иде. Шушы, я Раббым, киләсе, я Раббым, Аллам, айларыбызда инде Мухаррам айларыбызда, яңа елларыбызда яңа тормыш башларга насыйп итсәң иде. Я Раббым, инде үзебездә, гаиләләребезгә дә һәммәбезгә тәүфик, һидаят белән, я Раббым, Коръәни Кәрим белән гамәл кылырга насыйп итсәң иде. Коръән белән, я Раббым, Аллам, гамәл кылып, Коръәнне укучылардан булып, Коръәнне ятлаучылардан булып, инде, я Раббым, Коръән безнең өчен шаһитлардан булырга насыйп итсәң иде. Сөннәт гамәлләребезне гамәлләргә насыйп итсәң иде. Я Раббым, ил көннәребезгә тынычлык насыйп итсәң иде. Я Раббым, инде, я Раббым, шушы сугыш афәтләреннән безне, я Раббым, Аллам, азат итсәң иде. Я Раббым, инде милләтебезне, динебезне, я Раббым, күтәреп чыгулашлан булырга насыйп итсәң иде. Я Раббым, инде бәйрәмнәребезне, я Раббым, мөбарәк кылып, инде хәерле итсәң иде. Һәммәбезгә, я Раббым, ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ кәлимәсен әйтеп, шушы кәлимәгә тугры булып, хәерле үлемнәрен насыйп итеп, җәннәт әһелләреннән булырга насыйп итсәң иде. Җәннәтул Фирдәүс дәрәҗәсендә үзебезнең әти-әниләребез белән, үзебезнең бабаларыбыз белән, үзебезнең нәселләребез белән булырга насыйп итсәң иде. Шушы киләсе көнне, я Раббым, корбаннарыбызны, я Раббым, чалырга, чалып, инде синең ризалыгыңа ирешеп, үзебезнең, я Раббым, Аллам, нәфесләребезне, я Раббым, корбан кылып, үзебезнең теләкләребезне корбан кылып, синең теләкләреңне өстен куеп, инде, я Раббым, бу дөньяда да, киләсе дөньяда бәхеткә, шатлыкка, сәгадәткә ия булырга насыйп итсәң иде. Раббана атина фи дөнья хасанати ва фил ахирати хасанатан ва кина азабан-нар. Бирахмәти я Рахман. Аллаһ Тәгалә кабул итсен, Аллаһ риза булсын. Бәйрәмнәр белән сезне, кардәшләр. Инде минем янга иң мәртәбәле, иң хөрмәтле егетләр килә. Детям до ничә лет лет икән? У кого бороды нет, киләләр, короче. Әйдә, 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 әйдә. Кел. Кемдә барада юк, килегез. Бүләк белән бүләк. Бәйрәмнәр белән Алла кабул итсен, раза булсын, корбан бәйрәмнәре белән, молодец. Килгән иртә белән. О, молодец, алейкум. Менә бәйрәм үзләренең җылы түшәкләрен калдырып, мендәрләрен калдырып, корбан килеп безгә килгәннәр монда бәйрәмнәр белән. Хайретдинов килгән, машалла. Бәйрәм белән. Только мин Хайретдинов. Давай, давай. Бәйрәм белән, молодец. Бәйрәм белән. Бир бушты миңа. Ассаламу алейкум, бәйрәмнәр белән. О, Рамазан, ассаламу алейкум. Молодец, бәйрәмнәр белән. Ассаламу алейкум, бәйрәмнәр белән. Алла кабул итсен, риза булсын. Ассаламу алейкум, урта. Син синең синең сакал чыгыра тиеш, кырынасыңдыр син. Ассаламу алейкум, урта, бәйрәмнәр белән. Молодец. Иртәрәк килеп мәгънә юктыр инде. А? Иртәрәк килеп мәгънә юк. Бишкә, бишкә. Юк, биш, мин бит алтыда, номер. А, 16. Егетләр, бәйрәм иттек, җыярга кирәк инде хәзер әз генә матурларны, ниләрне. Матурларны эшкә кертмибез, менә монда өеп куярга кирәк берәр матур җиргә. Аннан соң безгә бәйрәмгә кирәк булачак. Корман әйбер. Безнең сәгать 4-тә бүген иншаллаһ тәгалә бәйрәм сәгать, егетләр. Тыңлап торыгыз. Бәйрәм бүген сәгать 4-тә детский праздник башлана. Шуңа күрә һәрберебезне көтеп калам. Сәгать 4-тә шушы көрәшләр була, батутлар була, балалар белән, гаиләләр белән, пловлар, чәйләр була иншаллаһ. Рәхим итеп сезне сәгать 4-тә көтеп калабыз. Абсолют батырга тәкә. Там мәрмәр мышку поймал. Не съел. Не съел? Вроде бы. Әрәм иткән. Бүген? Сәгать 4-тә бәйрәмнәр белән. Булмас.